хотын кызларга дон жырлыйлар, энелер турындагы хитларны башкаралар. Залда да көбесинче гүзел затлар. Мейдан каналы өзүнүн тугры тамашачысы үчүн 8 март айынан бейрам концерти әзерләгән. Көптәндән инде мондай концерт оештырылганы юк. Бары тик гүзел затларыбызга гына эме багышланган. Шуңа күрә менә пирамида концертлар залында 8 март алдыннан үзебезнең хатын кызларыбызга шушындый күркәм бәйрәм ясарга теләдек дип әйтәсем килә. Мин сине шундый сагындым, беләсең микән шуны? Бейрам карарга Татарстан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин гаиләсе белән килгән. Мәйдан башка телеканаллар арасында лаеклы урын тота, бик матур концерт оештырганнар дип билгеләп үтте ул. Мәйданда яраткан җырчыларыбыз бик матур иттереп, күңел ачып, менә шулай иттереп киләчәк, килеп җиткән хатын-кызлар көнен, олы бәйрәмне менә шулай гаилә белән бергә алабыз. Талантлы, сәләтле җырчыларыбызны бер сәхнәгә җыеп, халыкның күңелен күреп, меңнән артык танаучылар алып килгән. Алар бик зур рәхмәтле. Татар моңын таратуда, җыр сәнгатен үстерүдә, сәхнәгә талантлы яшь җырчыларны чыгаруда Мәйдан телеканалының өлеше зурдан. Синең өчен дип исемләнгән бәйрәм концертында исә татар эстрадасының төрле буын вәкилләре чыгыш ясады. Иң демократик шундый канал. Монда әйтик хәвәскәр җырчыларда бик шундый үзләрен матур итеп күрсәтәләр. Профессионал җырчыларда җырның төрле жанрлары монда яңгырый, иртәдән алып кичкә кадәр. Монда үзебезнең татар моңында, татар мөхитендә, татар телен өйрәнер өчен бу бит җырларны тыңлау, ул шулай ук бик йогынты ясый. Гүзәл затларыбызның шундый елына бер үткәрелә торган матур бәйрәмнәре һәм Мәйдан каналына бик зур рәхмәт әйтер идем. Менә шундый югары дәрәҗәдә үткәргәннәре өчен. Яшьләргә дә мөмкинлек бирәләр. Монда төрле артистлар, безнең легенда булган артистлар да катнаша бу концертта. Әле генә менә теге беренче адымны ясаучылар да бик талантлы җырчылар да бар инде монда. Залдагы әби апалар исә концерт халыкара хатын-кызлар көне уңаеннан зур бүләк булды диләр. Безгә бүләк ясаганнар бик матур, безгә ихлас, чын йөрәктән. Бик ошый, бөтен кыз-хатыннарның күңелен булдыралар. Шундый рәхмәт безнең матур җитез татар җегетләренә. Бүгенге концерт балалардан миңа да, иптәшемә дә бүләк булды. Мәйдан каналын без һәрвакыт карыйбыз. Асыл затларны бәйрәм белән котлау өчен сүзләр генә җитми, җыр кирәк ди артистлар. 8 март алдыннан хатын-кызларның күңелен күреп, бәйрәм кайфын күтәрде алар. Низилә Хөсәйнова, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы.